Дуслар яхшы танышларга үрелә, мәхәббәт турындагы җырлар фәлсәфиерәк төсмер ала, һәр кемгә дә ярау теләге сүрелә төшә. Җырчы Салават бу атнада 31-нче концерт сезонын ачып җибәрде. 31 ел халык белән бергә атлап, елда тулы заллар җыючы артист ул. Сәхнәдә узган 3 дистә гомер Салаватны ничек үзгәртә? Ни өчен елына 175 концерт биргән җырчы бүген һәр нәрсәдә чама яклы. Бу хакта Айгөл Бәдретдинова. Birinci сезон демәк 31 ел үтеп киткәне, барысы да 89-да башлана. Беренче сәхнәгә менеп җырлавыннан ук танылган Салават татар эстрадасына яңалык алып килә. 90-нчы елларда ул меңләгән хатын-кызның кумирына әйләнә, йөзләгән ир-атның бер мәҗлесе дә аның җырларыннан башка үтми. Менә аның хитлары 90-нчы елларда һәм бүген. Төс кыяфәте сәхнәдә үз-үзен тотышы, концерт программасы үзгәрә. Муйнындагы алтын ярым айы да юкка чыккан, принциплары шул ук. Үз тавышың белән җырлау шуларның берсе. Фонограмма дигәнне белмибез, ул вакытта белмәдек, хәзер дә белмибез, Аллага шөкер, чөнки халыкны алдау белән үзен алдау бер. 90-нчы еллар уртасында иҗат дулкынын Салават спорттагы уңышлары белән ныгытып бара. Бу исә аның шәхсенә көч һәм игәрлек исти. Спорт ярышларын һәм концерт чыгышларын чагыштырып буламы? Спорт белән концертны. Соравыңны әйткән чак җавап бирәм, мин бу сорауга җавап бирдем 20 еллар элек. 50-гә 50. Әмма халык өчен ул һаманда Салават абый булып кала. Менә мәсәлән Тәлгать Санатуллов 30 ел эчендә яраткан артистының бер концертын да калдырмый. Ел саен 7-8 кешелек гаиләләре белән киләләр. Бер дә калдырган юк, менә бер генә калдырдык. 30 сезонның 29-ында булдык, берсендә калдык. Берсе калды, иде булмадык. Ял итәргә. Анысында интернеттан карадык. А чем они тебе нравятся? Ну, они красивые, душевные, трогательные. Аның тавышы бик матур, җырлары күңелле дәртләндерә торган. Авыл егете бит ул. Туып үскән авылда. Мин аның җырларын балачактан тыңлап үстем. Мин яратам сине Татарстан. Алтаннарың өчен яратам. Салават быел 31-нче тапкыр сезон ачса да репертуарында һич югалмас «Мин яратам сине Татарстан» җыры кала. Гәрчә үзе иң күбе Сандугач турында җырладым ди. Еллар бара, мәхәббәт урынына тормыш фәлсәфәсе килә. Иң беренче елларны алсак, яшь вакыт. Анда инде башка төрлерәк күбрәк мәхәббәт турында җырлаган булса, һәр бит соңгы елларда Салаватның театрлаштырган. Шуңа күрә җырларда шул театрга туры килә торган итеп җыярга тырыша. Ләкин Салаватның стиленә бу тапын бер кем дә. Стиленә дә, дусларына да тугры, әмма соңгы елларда биргән интервьюларында дуслар төшенчәсен яхшы танышларга алыштыру яклы Салават. Соңгы вакытта минем дусларга караганда дошманнарга хөрмәтем күбрәк. Бер тапкырда иң якын кешегезне, иптәшегезне дус дип әйтергә ашыкмагыз. Элек елына 175 концерт биргән җырчы бүген һәр нәрсәдә чама яклы, гомер агышын ныграк тыю өчен. Мәгънәсез тормыш белән яшәп теге кеше инде кемдер Астагфирулла теге төрмәдә утырып 10 елын югата, кемдер ширләйбәтеп 10 елын югата, шул шалтырап, дөбердәп эшләп яткан җирдән 10 ел вакытым югатты мин. Сизми дә калдым. Бер фикере бер кайчан да үзгәрми артистның милләт язмышы хакында. Татарлык һәр кемнең беренче шәрттә үзендә яшәргә тиеш. Без татарлар үзебезгә генә кирәк. Гомер бүлгәләндә теләп-теләп һәр бизгелгә чыкты бирелеш. Тетрәндергеч, уйландыра торган, күңелгә яшь бәреп чыгара торган җырлары аның хәзер күбрәк репертуарында дип уйлыйм. Аның үзгәргән без только внешне күрәбез. Ну, естественно, мудрый. Менә булай рак чыгайны хәзер элек бит. Җегет ие, җегет беләсез бит инде. Бик матур җегет. Тавышы бик әйбәт, тавышы менә үзгәрми. Урысның бер матур сүзе бар, феномен.
O Tatarça nичек әйтеләдер. Яңа сезон, яңа уйланулар. Салават быел Әлдермештән Әлмәндәр темасына әйләнеп кайта. Татарның асылын шунда күрә икән. Билетлар быелда сатылып беткән диярлек. Менә нәрсә ди Салават тамашачы хакында. Мин гомеремгә рәхмәтлемен үзем тамашачыма. Ул безнең семьяны тотучы, безнең семьяны ашатучы иң зур хыянәтче халык. Менә бүген килеп чыга икән, сине үлә торган, сине үлеп ярата торган бер тамашасың. Икенче артист чыга икән, ул күче дә китә шул якка. Аныңча, ашатучы да, хыянәтче дә халык, конкуренция да көчле шул хәзер. Сайлау мөмкинлеге дә бар. Әнә Салаватның концерт алдыннан ук Айдар Галимов та яңа клип чыгарган. Интернетта аны 17 мең кеше караган инде. Язмышны берәү дә сайламай, авырмы, җиңелме язылган. Айгөл Бәдретдинова, Фәйрүзә Мәҗитова, Марат Зайдуллин, Вадим Илларионов, Игорь Романов, Яңа гасыр каналы.